Буа районының Яңа Шешкап авылында Бейек Ватан сугышында һәлак булган авылдашлары истәлегенә куелган һәйкәлне яңарттылар. Фронттан әйләнеп кайтмаган солдатлар исемлеге тулыланды. Мемориалга сугыштан соң авылны торгызуга зур өлеш кертүчеләрнең исем-фамилияләре дә өстәлде. Яңа Шешкап авылының ветераннар советы рәисе, ветеран укытучы Рәис абый Нәгыймуллин үзәктәге һәйкәлгә чыкылган исем-фамилияләрне әллә ничә тапкыр укып чыккан. Элеккеге һәйкәлгә 118 сугыш кырында һәлак булган авылдашның исеме кертелгән булган. Хәзер алар 222. Яңа 4 исем фамилия арасында озак еллар һәлак булу урыны билгесез калган Мустафа Шәрәфетдиновныкы да өстәлде. Ул хәбәрсез югалган булган. Инде авылыбызга аның менә җәсәден табып, аның кайда үлгәнлеген белгертеп, шушындый хәбәр килгәч, аның туганнары билгеле яңадан да аңа Коръәннәр укытып, Коръәннәр багышлап, шулай итеп искә алдык. Яңа исемлеккә сугыштан исән кайтып, авылны торгызуда, аның тормышын алга җибәрүдә зур хезмәт куйган каһарманнарның да исемнәре кертелде. Мемориал һәйкәл Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы министрлыгы программасы кысаларында гамәлгә кертелде. Аны ачуда авылның өлкәннәре дә яшь буында катнашты. Алсу Сәмигуллина, Гакыл Камалтдинов, Татарстан яңалыклары.